Өзін-өзі татарда бек күчлі ул өзін-өзі саклау инстинкты. Шуңа күрә бүтән кешеләр үзенең фикерен әйтми. Күп кеше үзенең фикерен яшерә, менә яшереп йөри. Үзен-үзе саклау инстинкты кешедә әле тоже роль уйный. Ул даже сиңа симпатизировать итсә дә, ул аны белдерергә тырышмый әле. Ул хәтта үзен-үзе саклап калу өчен чыннан да менә үзенең телендә даже хәтта нитә. Икенче телгә дә күчә, менә үзен-үзе саклап калу өчен. Күбрәк татарча язулар, татарча музыка яңгырап торсын, татарча сөйләм күбрәк булсын. Кем булмаса да инде исәмсез дип әйтәмәйме? Инде бар шундый ниләр, кайсы бер милләт кешеләре исәмсез дип тә җавап бирмиләр, теләмиләр. Менә шундый мөнәсәбәт менә безнең телгә, андый кешеләр бар. Үзебезнең дәүләт булмагач, ул тоже бик шикләнгән. Без бөтен мөмкинлектән дә файдаланмыйбыз, чөнки безнең кулда түгел ниләр, рычаглар безнең кулда түгел. Шуңа күрә без инде үзебез әле күпмедер генә дәрәҗәдә тырышабыз да, ләкин ул аның күләме җитәрлек дәрәҗәдә түгел инде. Шуңа күрә менә нәтиҗәсе дә менә шулай инде безнең әле хәзергә бик шатланырлык түгел. Һаман урыс теле әле һаман өскә чыга, һаман татар теле икенче планда. Монда инде үзеңнең дәүләтең булырга тиеш. Иң беренче безнең башлык булырга тиеш. Һәм аның командасы булсын, татар милли җанлы команда булырга тиеш. Бер генә кеше бер эшләй алмый. Үзебезнең дәүләтебез, милли кадрларыбыз булырга тиеш. Үзебезнең дәүләт органнары